Конституцияға таянып анда бір буын өсті. Мына яшьләр өсті. Аларның фикер бүтән, алар тотыш, карашный. Шуңаралар хәзер идарә итә башлыйлар. Әлбәттә, ул безнең менә шулда җимеш бит әле. Аннан еш кына Рәсәйдә бит ул законнар кабул ителә, үтәлми. Алар бит үз конституциясында үтәми. Biz indi менә ничек безгә кирәк бер карабыз, үз эшебезне, үз менә икътисадны карасагыз, ул бит бик каты аерыла Рәсәйнекеннән караганда, чагыштырганда. Шуңа без әле аны бер карабыз, без өйрәнгән мустакил эшләргә, үз баш белән уйларга. Ул да бит аның җимеше. Менә аны булай гына карарга кирәкми, теге менә бу матдә ниндирәк, тегесе менә туры киләме, юкмы. Аннан беренче матдә сакланып кала Конституциянең. Анда бөтенсе нигездә әйтелгән, без дәүләт